Сәлам, Динар абый. Сәлем. Динар абый, менә шундыйрак сорау. Бүгенге көнеңне, әлегә мизгелгә чаклы вакытын 1 минутта ничек уйнап күрсәтер идең? Машинада менә булай рульда барып, әле рульда әзрәк телефоннан булай сөйләшеп, яисә теге Instagram карап, Google карап. Буны шарай бер. Миннән үрнәк алмагыз, яме? Теге мин бары тик теге вакытым шул хәтле тыгы, шуңа күрә рульда гына Instagramны актара. Рәхмәт, Динар абый. Хәзер инде гадәти халәткә кайтабыз һәм хәлепне башлыйбыз. Сәлем, эфирда Қалет тапшыру. Бүгін бізде қонақта Динар Хөснетдинов. Динар Хөснетдинов шын мәгънәсендә йолдыз. Сәхнәгә чыгамы, бүлмәгә килеп керәме, дөнья киңәеп, яктырып китә. Үзенә генә хас сөйкемлелеккә ия, ихлас артист. 2011 елда Казан театр училищесын тәмамлап, Әлмәт татар дәүләт драма театрында эшли. Халыкка әле ул Ак чәчәкләр фильмындагы Мансур роле аша да таныш. Динар, қарайсың, студияны тутырып килделәр, яшьләр син килә дигәчтен һәм сиңа сораулар әзерләп килделәр. Мин бик шат, дөресен генә әйткәндә әле булай мине каршы алганнары юк иде. Без дә бик шат синең килүеңә. Һәм беренче сорауны безнең Фәрхат бирәм ди. Бала чакта иң якты калган хәтергез бармы? Белмим, минем уйлавымча, шул әни белән булган һәрбер көн ничектер менә. Әнинең эштән кайтып урманга әле минем чорда теге ничектер бүгенге көн кебек айрыша нинди дә теге менә хәзер бит нәрсә генә юк дөньяда. Кая менә телисең шунда барып була. Барыбер безнең минем бала чакта ул мөмкинчелекләр бик аз иде. Шуңа күрә урманга барсак та мәсәлән менә ни белән ничектер минем хәтердә калды. Ни өчен шулай хәтердә калган белмим. Менә урманга теге булай менә гади теге карарга ничектер прогулкага барган идек. Ул күңелдән ничектер сакланып калды. Без этюд эшләячәкбез хәзер. Менә монда бу тартмадагыларын сез алачаксыз. Кемдер ала берне, мәсәлән, син аласың да әйтәсең. Моннан ала Динар һәм аларның икесен бергә тоташтыргачтын, кемдер яки нәрсәдер килеп чыгачак, һәм аны Динар күрсәтергә тиеш булачак. Шагыйрь. Шагыйрь, әйе. Шагыйрь һәм икенче сүзне мин алырга була. Әйе. Шагыйрь. Нинди сүз шагыйрь белән бәйле? Яисә бәйле булмаган нинди сүзләр микән инде? Минем бәхеткә. Режиссер. Шагыйрь режиссер. Шагыйрь режиссер. Бигрәк авыр максатлар куясыз сез миңа. Хәтта режиссерлар театрда мондай максатлар куймыйлар. Әйдә син алайса режиссерны күрсәт алайса безгә әйдә. Режиссер. Мин режиссер әйме? Так. Исемең ничек? София. Исемең ничек? Фәрхат. София. Фәрхат. Суанасы. Фәрхат, син карак малай. София утырып тор. Максатыңны беләсеңме, Фәрхат? Киләсең София янына. София күрмәскә тиеш. Тарагын урлыйсың. Әзерме? Киттек. Режиссер. Менә кайгы вакытта мин уйлап куям, әйтәм, ник режиссер булмаганмын микән? Режиссер, теге без артистлар киләбез. Теге иртә белән әле ничектер уянмаган, теге эшлисе килми. Эшләргә кирәк. Режиссерлар алар ничек мәсәлән? Уянмасалар киләләр, утыралар, артистларны эшләтәләр бит. Кайфы юк икән. Әйдәгез, прогон. Эшлибез без алар карап утыралар. Хәзерәк теге кайфләре булса эшлиләр инде. Әйдә, кызык менә син берсен, әйдә тагын бер режиссерны күрсәт әйдә. Әйдә, Айдар Җабаровны күрсәт әйдә. Ой, ну Айдар Җабаров. Айдарны. Мин бит Айдар Җабаров белән мин без иң якын дуслар аның белән. Без бала чактан бергә үстек. Мин аны белән беләсезме, шанасмый, мин аны режиссер кебек, аның белән белмим. Мин белән эшләгән юк. Мин аны теге тормышта да минем абый һәр вакыт сорый. Айдар белән күрешкәч, нәрсә турында сөйләштегез? Мин аннары ничектер уйлый башлыйм, нәрсә турында сөйләштек. Без гомумән Айдар белән театр турында сөйләшмибез. Без ничектер менә Фәрхат сорау биргән иде. Бала чак хатирәләрен искә алабыз, яшьлекне. Айдар, ну белмим, Айдар ул бик тыйна, ул ниндер менә сабыр, җыенкы режиссер ул, тик менә булай утырып, булай Утро ушла, Ну давайте попробуем вот так,
Менә мин Айдарда еш игътибар иткән бар. Менә хәзер мине күзәтсәгез, мин теге бер әйбер сөйлим, икенче әйбер уйлыйм. Ой, Айдарның шулай. Мин шулай Айдарга мин кайбер вакытны мин хәтиге еләшкән аңа. Сөйләшәм, бер әйбер сорау бирәм. Мәсәлән, миңа менә сорау бирегез нинди булса мәсәлән. Ну, любой сорау, менә теге. Динар, хәзер кая барасың менә бу тапшырудан соң? Ага, да. Ага, давай, сейчас. Шулай. Ну, да. Поеду, неге, сейчас Динар, ладно, извини. И так Ну, бик яхшы беләсең. бәлки менә ул режиссерларга гына түгел, артистларга, рәссамнарга теге ниндидер Параллельно уйлый тагын нәрсәдер. табигый булмаган ниндидер алар бит менә икенче дөньяда йөзеп йөриләр. Ну, төрле режиссер бар шунда. Ну не так же, ну. Тарихның кайсы чорына кире кайтыр идегез? Дөресен генә әйткәндә, мин үткәннәр белән яшәмим, мин бүгенгесе белән яшим. Тарихка килгәндә, гомумән тарих юк. Тарихның кайтмасым, шуңа күрә тарих инде ул. Шул искә алып, күзәтеп тору алай рәхәтрәк. Бүгенгесе белән яшәр идем. Һәм шулай кирәктер дә дип уйлыйм. Безнең тамашачыларга килгән сораулар бар иде. Инсаф. Хәзер укып Һәм бик китәм. күп дип әйттем дә инсаф. Шактый гына килгән сорау. Чөнки без бер-ике сорау гына бирәдек, бүген Динарга күбрәк сорау бирәчәкбез. Әйдәгез берсен укыйм. Нәрсәсез яши алмый икән Динар? Әйбер бәлки берәр. Һавасыз. Эш предмет ниндидер конкрет эш предмет нәрсәсез син бөтенләй синдә һәрвакыт Булырга тиешме? тиеш шул сиңа кирәкле эш әйбер нәрсәдер. Ну ярый. Тегәллән инде юк әйбер түгел. Юк, мин теге, мин теге, гади бер булсын теге. Син ярата торган сиңа кирәк. Хушбуй, парфюмсыз. Миңа бик ошый булса җавап. Сәгать ничек? Сәгать инде мин ияләштем, менә сәгатьсез йөрсәм, мин инде теге нәрсәдер җитмәгән кебек. Мине йөрсә сораган, нәрсә дисәң, телефонда сәгать бар бит. Юк, мин. Нигәдер син сәгатькә мин сәнән караганда да ничектер видеоларда нигәдер сәгатеңә игътибар итәм. Фотографияларда нигәдер. Килдек бер нигә сәгатьсез. Булсын, хәзер инде бүгенге көндә машинасыз. Ну, бик банально мин әйтәс килми, машинасыз була, машинасыз мин бик тегене ерак дистанцияларга гына йөрим. Теге шәһәрдә мин җыяу йөргә тырышам. Тагын бер нәрсә. Әйтә дә ничек. Игътибарсыз булсын әле менә бу. Игътибар. Теге ул әйбер булмаса да, ләкин мин ансыз яши алмыйм. Мин ялгызлыкны бик авыр кичерәм. Йөрәгең буш дип сораганнар. Юк, анда клапаннар, кан бар дигән. Анда кан тамырлар, анда Мускуллар. молекулалар. Йөрәгең бушмы? Монсы җисми әйберләр булды. Хәй җисми булмаган бер нәрсә бар. Бер кеше. Дигән сорау булгандыр инде бу. Минем йөрәгемдә юк. Минем йөрәгемдә бер кеше юк. Кызлар ничек кенә башлады. Кеше юк дигән. Минем йөрәгемдә юк кеше юк. Яртан берсен укыйм да, туган көнеңдә нинди бүләк синдерәчәк? Хәзер дөресен генә әйткәндә, Хушбуй, сәгать, машина. мине бүләк түгел, мине инде туган көннәр сөендерми башлады. Сезнең яшьтә мин, ой, үлеп ярата идем ул туган көнне. Бүләкләр өчен ярата идем мин ул туган көнне. Нәрсә бүләк итерләр микән? Ул бит күңелдә барыбер ниндидер бүләк телисең. Иңестә калган бүләк нәрсә булды? Мин алга та зур бүләкләр бүләк иткәннәр юк иде. Ну, барыбер, бит зурдан туп, тумый. гади футбол туп. Ой, мин ничек шатлана идем. Пенал. Мәктәп пенал нәрсә инде ул менә хәбәр уйлап. Һәм балага пенал бүләк итсәң, Бу нәрсә инде булды яшәк ул. мин шатлана идем. Мин әле ни өчендер минем шундый бер ни бар иде. Мин бөтен бүләкләрне бер почмакка теге җыеп не куя идем, теге натюрморт куйган кебек теге. Күзәтеп утыра идем аларга. Ну мин бүләкләр, менә ел яшь барган саен, еллар үткән саен ничектер инде теге бүләкләр дә язая бирми башлыйлар. Игътибар да кими. Бер көнне искә алалар да һәм потом оныталар. Нәкъ именно, нәкъ тә шулай менә. Ярый син бар, син мине аңлыйсың. Шуңа күрә Instagramда миңа туган көнне генә язма, еш язып тор, яме? Син менә әле бу. Өйләнәсеңме син, юкмы юнсыз баш? Качанга тиклем мин сиңа аш пешереп, ишек ачып торырга тиеш. Ой, игәүлисең дә син мине Фатихәттәй. Караны, килен төшеп сине чаптырта башласа, соңыннан миңа үпкәләмә.
Дәвәт өйдәме? Үйде болмайша, ол сенің кебек бойдақ түгіл. Ярар, әйдә алайса, әйтәсе сүзем бар. Әйтесі сөзің болса, дәуәтең біле дәуәнең әйт, мен ней? Юк, инде Фатихаттай. Синнән дә мине каты тиргәүче юк. Әйдә, вакыты килеп җиткәч күләгегә посма. Нишлисең соң сен, қарайлы. Минем сезнең белән бер олы мәсьәлә турында киңәшәсем бар. Я. Сөйлә улым. Тыңлыйбыз. Мин өйләнергә булдым. Кімге? Сез аны барыгыз да беләсез. Каян білейік дейбіз? Казанда қызлар көп. Без Гөлшахидә белән вәгъдәләштек. Қойшақта пиле ауыздан да оқылы сөз шығар екен. Тормыштагы иң сөйенішле көнең. Һәрбер көн сөйенішле. Ну белмим, мин һәр вакыт әйтәм, әни белән булган көнем һәр сөйенішле. Потому что теге мин әнине бик яшьләй алдым. Мин 13 яшь иде. И һәм әни белән теге булган, әни белән бәйле һәрбер көннәр миңа ничектер аеруча кадерле. Чөнки бүгенге көндә ул миңа җитми. Ә җитмәгәч, мин менә ул бары тик хәтердә, хәтеремне актарам да шул хәтле теге бәхетле, шул хәтле сөйенішле көннәр булган икән дип кенә искә алам. Шуңа күрә менә иң бу сорауга җавап биргәндә иң сөйенішле көнем ул әлбәттә әни белән булган көннәр. Аны вакытта бәлки аңламыйсыңдыр. Юк, ул вакытта аңламыйсың. Күбе берне әле мин бүгендә Син тормыш белән яшисең. әйе, мин менә игътибар иткән бар, бүгенге көн белән менә ишендер бик уңай сыйфат түгел. Без никтер менә бүгенгесен, әлеге мизгелнең бик кадерен белеп бетермибез. Мин һәр вакыт ничектер менә киләчәк белән теге, менә ничек булыр микән, нәрсәгәдер өметләнәсең, яисә булган белән каранчы күңелле булган икән. Мәсәлән, менә бүгенге көндә безнең тапшыру да менә бу әлеге сезнең белән очрашу, бәлки мин ул очрашуның кадерен ул кадәр белеп бетермимдер. Ә менә бер айдан, бер елдан мин мәсәлән Казанга килгәч, бу җирне үткәндә каралы тапшыру барган. Шунда рәхәт сөйләшеп утырган, әле миңа режиссер кереп анда әзрәк теге корректировка ясаган, шунда минем микро теге внутренний противоречие барлыкка килгән. Ничектер мин аны елмаю белән искә алачакмын. Мин сиңа хәзер сораулар бирәм, син аларга кыска гына җавап бир. Блиц опрос. Ну, менә монсы да. Вот здесь могу кыска, давайте. Бәлки анда кыска җавап биреп булмыйдыр. Ну, үзеңчә карасың. Синең өчен менә театрда кемнең фикере мөһим? Гомумән театрда түгел, минем тормышта бары тик абыйымның гына фикере мөһим. Мин абыйның фикеренә кулак салам. Мин критиканы, тәнкыйтьне бик авыр кабул итәм. Мин һәр вакыт әйтәм, теге әгәр дә мин сорамыйм икән, миңа теге минем театрда беләләр. Миңа инде теге килеп, әгәр дә мин сорамасам, миңа әйтмиләр. Камалда эшлисең киләме? Юк. Син кемне тыңлыйсың музыка? Ой, күп. Мин Айдар Галимовны тыңлыйм. Ул минем кичкенәдән яратып тыңлап үскән җырчым. Син Айдар Галимовны күрсәтә аласың безгә? Әйе. Күрсәт әле. Шын күңелдә. Бик зур рәхмәт. Ничек дөресен әйткәндә? Айдар абый, бәлки берәр җырда җырлап китерсез килгән. Дөресен әйткәндә менә монда килгәндә тавыш әзрәк карлыкты, шуңа күрә шәфаф итегез. Синең тузаныңда иң күп калккан бөтенләй сиңа бик тәэсир иткән кем булды? Ике режиссер, ул Илдар Хайруллин. Ул бит минем остазым, ул минем укытучым. Ул тузаннарны, менә без хәтта инде ничә ел, 10 ел узды минем театр училищесын тәмамланга. Ә барыбер мин аны остазым итеп, педагог итеп, ул һәр вакыт безне теге укучылар итеп кабул итеп, хәлләребезне белеп, тузаннарыбызны яңартып тора. Искәндәр Сакаев, режиссер Искәндәр Сакаев дигән режиссер белән эшләргә миңа бер 4 спектакль чыгарга туры килде. Ул да шундый режиссер, тузан түгел, бөтен җирләреңне чыгара. Сезгә әйтергән иң сәер комплимент. Ну, миңа алай сәер комплиментлар, может, куркалардыр. Ни өчен дигәндә, миндә шундый сыйфат бар. Мин тегән ничектер менә тормышта сәхнәдән тыш
Мин гомумән кешеләргә авыр ияләшәм. Мин теге белмәгән кешеләр белән мин теге ничектер менә һәрберсе менә алай не могу. И күп кеше мине ничектер теге кырыс высокомерный дип. Мин сразу мин бөтен кеше өчен высокомерный. Бәлки мин теге каршы килмим, бәлки мин шулай үземне күрсәтәмдер. Мин ничектер теге или үземне шулай тотам. Аннары мине теге белгән кешеләр курсы вообще другой икәнсең. Син шундый ачык, син теге ни. Шуңа күрә бәлки миңа теге сәер комплиментлар әйтергә теге бик батырчылык итмиләрдер. Шуңа күрә әйткәннәре юк. Яшисезләре килә. Нәрсә? Минем турымда шулай улар высокомерный дип нигә. Да, ул бит уйласыннар кеше гомумән игътибар итмәгез кешенең менә мин соңгырада теге бик күп китаплар укыйм, теге психология, хәзер бит инде интернет тулы шул афоризмнар белән. Кеше уйлаганны сез уйламагыз. То есть алар һәр вакыт уйлаячаклар, нәрсә алар уйларга тели. Шуңа күрә аларның уйлары алар белән калсын. Сез бит үзегезнең нинди икәнлегегезне беләсез. Динар, менә сез әйттең, әлбәттә театрдан бик күп режиссерлар килә, төрле режиссерлар дип, син тагын кем белән эшләп карыйсың килә? Фәрит Равкач белән эшләп карыйсым килә, Айдар белән эшләп карыйсым килә. Режиссерлар бит менә дөресен генә әйткәндә күп дибез дә. Кызганышка каршы татар режиссерлары юк диярлек. Менә мин аны куркмыйча әйтәм. Чөнки татар режиссерлары менә мин бер кулда бармак белән генә санап китә алам. Яхшы режиссерларны. Мансур! Әле соң түгел бит. Бергә барып сорасак. Бергә күңелле дә булыр иде. Акъярда яңа больница салдырыр идек. Син хирург, мин терапевт. Соңга калган романтик. Син романтик түгелмени? Benim sana bir güne sırağım var. Gülşahide bilen arağız nişik. Bir nişikte түгел. Belki bu turda irtega söyleşiriz. Yok болмай. Мин иртәгә китәм дә әти. Hani işin şulay aşağış. Шулай. Самолетка билетлар алынган. Министрлыкта сөйләшенгән приказ бар. Заманында без малайлар идек. Йөгереп йөридек урамда. Дөнья ничек шулай кабул итеп. Көлә идек кызык булганда. Җылы идек кыен булганда. Шул малайлар хәзер важныйландык. Эре сиптерәбез борчакны, үлчәп сөйләшәбез, кирә төшебрәк корсакны. Урамнарда йөгереп йөрү кайда, атлап йөрү дә аз, таксибе. Эшкә бару кайту машинада, гулять салдырулар таксида. Малай чакның рәхәт ябайлыгы онытылган инде. Белмибез. Елар чаклар була, еламыйбыз. Көләр чаклар була, көлмибез. Шаярмыйбыз, имеш олыларга уен-фәлән килешми. Кайберәүләр килешми дип, хәтта яшьлек дусты белән күрешми. Ят шикелле безгә хәзер малайларның урамнарда йөгереп йөргәне. Шулай безгә акыл керә микән? Әллә чыга микән кергәне? Ник сорадың исемемне? Үзең миндә димәгәч. Ник елмайдың каш сикертеп? Яратмагач, йөрмәгәч. Ник чакырдың су буена? Үзең шунда килмәгәч. Ник ашаттың тозлы балык, соңыннан су бирмәгәч? Муса Җәлил. Минем иң беренче шигырь, минем гомумән артист ничек мин артист булып киттем дию дөрес түгел инде. Ничек артист булырга әзерләнде? Мин бит инде теге мәктәптә укыганда мине әни еш шигырьләр ятлата иде. Муса Җәлил, теге аннары минем Нәфис сүз остасы дигән теге конкурслар инде ул. Һәр теге менә мәктәптә укыганда шурда теге андый конкурслар бар. Мин әни шунда йөртә иде. Мин анда гел җиңелә идем. Минем ул иң беренче җиңелүләр, иң беренче менә шул теге разочарованиялар. Мин әйтәм, башка бер кашан да сөйләмим шигырьләр. Менә шул мин кичкенәдән теге шигырь яратып, әни ничектер менә шигырияткә мәхәббәт уятты. Һәм менә ул мәхәббәт бүгенге көндә дә минем саклана. Иң беренче менә минем хәтердә шигырь. Хәзер мин анда бәләкәй идем. Мине беләсез бит инде.
Мәрдиев мен, Марат мен. Мақтанырлық малай болсам да, мақтанырға яратмын. Бишлі алдым бүгінде. Ну шуны мақтанып тұрға, мен мақтаншық түгіл, мақтанырға бұла. Ләкин керек түгіл ол мақтану. Менім кібік шәп малайға келешмей ол мақтану. Ну әгер дә бик керек екен, иптәшләрім мақтасын. Я келіп қалыры аласыз, біздің мақтау тақтасын. Бишлі алдым бүгінде. Ну шуны мақтанып тұрға, мен мақтаншық түгіл, Қара, мен бұл шиғырны бір 20 ел сөйлеген, ну мен неше, мен 8 ешті сөйлегенміндір, ұнтылмаған. Күн сайын нендей ризықтың ашар едіңіз? Шашлык. Мен ит яратам. Ой, мен вообще жоқ. Мен нектеріне. Міне мен татлыға, балыға, торттыр, пирожный вообще есім кетмей. Мен шайны деді бутерброд білен ішем теге. Ну, үш пішмақ ашар едім, но күн сайын түгел. Күн сайын ит ашар едім. Өзің пішіресің ме шашлык? Өзіңнің рецептің бар ма? Ну, бар мүмкіншілігім болса, теге, әгерде. Қазір бет теге барса да жайлы енді теге. Әзір бар шуңа көре бек теге. Мен қой бір уақытына шулай, нектір пішіресі келіп кетем, мен пішіргелім, ит пішірем. Мен дұрыс пішірмейм. Ну, мен видеоға қоямын, теге, о, как это вкусно, о, как это красиво выглядит, деп мен жазалар. Я говорю, поверьте, это только выглядит. Аның тәмін мен генә білем. Потому что мен қой бір уақытына мен битанды теге бик көбәй бірінде нетпейм, мен теге бір-бірсіне қос болмаған ингредиентлар қоша алам. Ама көре, это все Инстаграм, это все обманчиво. Ол бары теге алдану. Мега главный картинкасы теге рәсімі матур болсын. О, сочно. Шоға көре мега бізді де сыйлады. Мен думаю, не стоит. Тегеме булма деп аты біздің бізден ол берімні. Тегеме булма? Тегеме булма. Адам Бол. екі сөз айтам сен асадырған керек бола шығады. Тегеме булма? Ашау ма, пішіру ма? Ашау. Жер ма, шиғыр ма? Шиғыр. Міне сен yazmış, қай yazылған деп күтіп тұрасың, әлі күтілмеген вақиға ма қайсың? Хо, икісінде. Мен күтілмеген әйбір күтіп отырам, ол болмасам, айтам, шулай жазылғандыр енді ол. Ол икісі бейлі, менің үшін. Достар ма, туғандар ма? Ну, обязательно керек, да, бір жауап? Білмеймін. Болмаса yok дейсің енді. Айрасы келмей, туғандар болсын енді. Ну, достар, ауыр. Мен достар білем бек нетем. Менің бір сыр аши ма? Достарлар менің туғандар. Yok. Менің, наверное, не? Кімдір сұрады бет ерек бойынша? Анда кішіңа көре кіші юқтыр да, мен нешіндір тегіне достарымны бек яқын көрем. Ол әйбірден шығырға керектір енді, çünkü менің ештегі ғайла турында ойларға керек. Ғұмыр бойы теге достар білен атлап болмай, но мен шул хәтле теге достарымны, достлықны қадірін білем. Һәм нешіктір хөрмәт етем ол түшінше, достлық деген түшінше білен. Шуңа көре шул сұрауны бергәч, мен бек ауырсынып жауап берем. Айыра алмай. Туғанлық, çünkü менің достар да туғаннар кебек. Ну, туғаннар енді. Достар менің туғандарым деп шуңа айтам екен. Кино ма, театр ма? Ребята! Алар икisi iki түрлі әйбір. Шуңа көре айырым екі сөзден де бар еді. Кинотеатр. Буламанды жауап? Барып қарамы киноны. Театр, кино. Ну, театр болсын, театр, ярай театр. Америка ма, Англия ма? Здрасте. Әлмәт. Англия. Диңгіз ме, елға ма? Диңгіз. Қалындық белгісі ме, нішкәрек белгісі ме? Нішкәрек. Сонасы ма, шүрәлі ме? Шүрәлі. Шаллы ма, әлмәт ме? Менә бұл сұрауына әгерде бір 5 ел әлік берген болсағыз, шаллы дейірем. Ә қазір? Шаллы. Yeşil mi, zəngər mi? Zəngər. Yani, Elvin Grey mi, Firdevs Timayev? Elvin Grey. Shakespeare mi, Çexov mu? Shakespeare? Çexov.
Ярату му, яратылу му? Яратылу. Динара, бұл сіздің ең зор қиялыңыз нендей? Кішілер міне теге дауаланмай тұрған ауру белән ауырмасынар иде. Міне ул ауру булмасын иде. Міне ул минем хыял. Тормыш матур булсын иде. Ну, міне ул хыял. Хыялла. BMW X5. X5 BMW. А вы опять ачуланыр инде. Вроде как 30 лет ума, говорит, до сих пор нет. Мен кайдыр журналистка меня сұрады, ну, мен кішкене шақта, мен нешіктір ол менің хыял, мен аны гірле айтам. Твоя мечта? Кішкене шақта берем, BMW X5 ты. И мен қазір да мен недавно сұралар, говорит, твоя мечта, BMW X5. Әйбет бетін Ну, тілек әйбет, болар. но ол қазір енді менің тегі тілек болсын ол. Әкірініп хыялдан тілекке, тілектен уже шын барлыққа ашсын мына шулай деп. Амин, шылай болсын. Әріштелерің амин деген шағына тұры келсін. Рахмет. Олайса мен шуды сұрау бар еді, мен де қазір аны әйтірге, мен айтмаскім олайда айтам. Міне сенің үш тілегің хеш шексіз үтәлі әдеселер. Нәрсе тілегдің? Үш тілегім? Тілесе қосы тілегің үтәлі әдеп әйтселер? Сәмет бол, қор, точно үтәлі. X5, тезір X5. Давай еще түшкірел микрофонға. Ну, тілек, бүгінгі күндей ме? Міне қазір, білмейм, тілесе енді үш тілек, міне үтәлі динар. Әйді тіле, әйді тізірек, сән 5 минут вақытың бар тіле. Так, диңгізге бір 14 күн айдар білен. Тек біз аң білен деген ешіктір біздің традиция, әр ел қой болса диңгізге. Диңгізге бір тілек, екінші тілек. Мұнан шығам үйтігі, Квартира в центре Москвы. Ну, рахмет, идея. Йорт в центре Казани, Казан үзәгендә. Можно? Синекі юғары Мәскеуге қатып нетмеймін, жейті. Йорт болсын, ну, да, круто же, йорт. Только yok үзәгендә болмаса, Казан үзәгендә. Шум, машиналар, Оған калыш. шумлар да бар өзәкті табырға бола? Казанның бір әріне жилді. Сен шылай тілек керек. Қазанның өзәгінде тып-тыныш фырында йорт. Йорт. Екінші, не болсын BMW X5. Шүкіресің бі тамырдан қара? Динар, рахмет сен абекзір. Шу қатлы рахат болды, білен едірмелі бір дұлқында, бір деңізде отырабыз кібі қазір. Өзіңізге рахмет. Рахмет! Қалеттен нендей фикірлер білен кетесің? О, ең жылы, ең яқшы, ең позитив, ең супер, сіз мені білмеймін, бір елған ендірімі яқшы энергетика білен тұтырдығыз, энергия білен. Рахмет өзіңе, рахмет тапшыруға, рахмет біздің қараушы тамашашыларға. Яшасын әліп, яшасын Шырентауы. Бекзор, рахмет Динар абай. Қабат кітабы сені қонақта. Амин, рахмет Бекзор. Келесі шашыларға қадыр.